Шушмагыш авылыннан Алмаз Эмиргазиев. Бәлки, бу хат соңгы хатын булыр. Иң дәһшәтле утка керәмен. Үзем үлсәм, шулай була калса, кояшны да бүген соңгы тапкыр күрәмен. Мин сугышка керсәм, дошманымнан йөрәгенә төбәп атамын. Үзем үлсәм, балаларым кала. Җырым булып кала гомерем. Кала дөнья, кала бар матурлык. Ак чәчәкләр кала кулымда. Чәчәкләргә төренеп, изем кала. Җырым кала үткән юлымда. Үләм икән, күкенечле түгел. Бу үлемнең миңа килүе бөек җыру, бөек ватан өчен. Сугыш кырларында үлүе.